Минем үз туган телем, мин аны бик каты яратам. Ул миңа бик якын, йөрәгемә бик якын ята ул татар теле. Чөнки минеке виз ыру кардәшләрем, дусларым татар телендә сөйләшә. Минем авылымның татар теле үз теле ул. Татар телен һәр татар кеше беренчедән үзе тиеш белергә, дусларына, ыру кардәшләренә аны өйрәтергә, үз телеңне онытмаска беренчедән кирәк. Белмим, гомердә ул кирәк булырмы, ләкин татар телне онытырга кирәкми һәм үзенең балаларга аны бирергә кирәк. Татар теле өйрәнү өчен теләк булырга тиеш. Теләк булса, син аны бөтен авырлыкларга карамыйча өйрәнәчәксең. Саклап калу өчен беренчедән аралашырга кирәк, һичшиксез. Шуннан соң, билгеле, менә авылыбызда әти-әниләр һәм без мәктәп берлектә аралашсак һәм берлектә эшләсәк, мәсәлән, татар теле сакланып калачак. Мин ышанам, безнең авылда, мәсәлән, бу проблема бетмәячәк. Чөнки безнең чын татар авылы, безнең хәтта читтән килгән гаиләләр дә татарча сөйләштерәбез, без аларны татар дәресләренә йөртәбез. Һәр елдан ел татарча белүче балаларның саны кими бара. Бездә инде өченче, дүртенче буын балалар килә. Аларның әби-бабалары инде күптән Мәскәүдә яшиләр. Алар үзләре дә өлкәнрәк буыннар беләләр. Ә әнә шушы безгә якынрак буыннар татар телен бетүеннән куркып китерәләр безгә. Ә үзләре центрга йөриләр, әбиләр, бабайлар. Кире. Менә шушы бу агым менә бара башланды. Мин уйлыймын, оптимистик уйлыймын мин. Киләчәктә татар да бетмәячәк. Менә шундый әти-әниләр булганда, ә елдан-ел, икенче ягы да бар, елдан-ел аралашу средасы кими бара. Өйдә генә кухня теле булып кына кала бара. Мәктәптә дә менә бер өч-дүрт ел элек бездә күбрәк Нижгар төбәгеннән, Ульян, Мордов өлкәләреннән балалар шытыраттырып үз телләрендә мишәрчә сөйләшүләр яңгырый иде беренче этажда. Ә хәзер мин колак саламын, бар да русчага күчеп бара. Русчага. Менә шуңа йөрәк әрни. Аралашу средасы бетә бара. Бездә һәрбер кеше үзе горурлана үзенең татарлыгы белән. Ул урыс булгач, ул урыслыгы белән горурлана. Без татарлыгы белән бер-беребезне яратабыз, яхшы күрәбез һәм ул бит инде телен кирәкми дип гариза язса, ул бит инде үзенең татар икәнлеген яза. Мин татар буласым килми дип яза. Бездә ул икенче хәл, бездә ул үзен алай нитәлми, яза алмый да.